Гайса Батыргәрәй улы Хөсәйинов, филология фәннәре докторы, профессор. Башкортстан фәннәр академиясының академигы. Башкортстан һәм Рәсәй Федерациясының атказанган фән эшмәкәре. Халыктар дуслыгы ордены һәм медалдар менән бүләкләнгән. Башкортстандың Салават Юлаев премия лауреаты. Гайса Батыргәрәй улының Тормыш китабынан үдек. Дөньяла һәр кемнең олы юлга илтер үз хукмагы бар. Минең гомер хукмагы башы Өфе калаһынан 80 сакрымдар өстәрәк Агыйдел буена һаенып кына утырган Үтәгән дигән авылдан башланган. Шунда 1928 елның язында дөньяга килгәнмен. Hürmetli Gaysa Batırgərəy oğlu, tuğan avlığızın bərəkətli başuğunda ütkən, qız başaqlığından pişirilgən hikmətli rəhmim etib qabul etib alığı. Кешенең тормышында туган авылы иң мөһим роль уйнайдыр дип уйлыйм. Чөнки минең кеше булып китүемдә аның башлангычы бүтә орлыгы ошо туган авылында ята. Һәм уның һәйбәт, акыллы кешеләрендә. Менә мин әле язмышма ялган дигән автобиографик язмаларымны сыгардым. Ул минең туган авылым, бала чагым, яшьлегем хакында. Менә шунда минең кеше булып китүемдә, рухымның формалашуында кемдер ыңгай йогынты яһаган, мин шул кешеләрне искә алдым һәм алардан алган мин иң гыйбрәтле, иң өлгеле сифаттарны ничек үзләштерүем турында ялганмын. Мин аларга үземнән рәхмәт йөзеннән аларның исемен дә мәңгеләштереп калу хакында уйладым. Чөнки мин улар ярдәмендә мин булганмын. Менә мин шуның өчен үземнең замандаш авылдашларыма, бигрәк тә олы кешеләргә бурычлымын һәм уларга гомер буе рәхмәтлемен. Гомумән мин үземнең туган авылым, авылдашларым миңа дөньяда иң кадерле кешеләр. Туган авылыма кайтсам, мин шул бүгенге эшемне әзрәк онытып торам. Чөнки икенче дөньяга кайтам. Үземнең яшьлегемә кайтам, туган илемә кайтам. Минең рухи тәрбиямның тәүге сыганагы ошо туган ерем. Һәр кемнең дә шулай. Мин хәзер инде улыгайгас, бәле пул җиткәч дип әйтәм инде, һәр кем үзенең ана шул тәүге сыганаклары турында һәр вакытта уйлый. Ниндәй сыганаклар, ниндәй мөхит мине тәрбияләп, галим булу һәм язучы булу нигезгә китерде дигән бер законсалыкты мин юллайм. Авылыбыз халкы ошо үз тарихында ата-бабаларыбыздан калган көнкүреш әйберләрен, коралдарын кумарткалар итеп әлеге көнгә тиклем хаклап килгәннәр. Менә бында куелган кумарткалар Үтәгән авылы халкынан безгә артабанда уны хакларга, күрһәтергә, яшь буынга өйрәтергә кирәклеген аңлап тапшырдылар. Халабаш халган, халабаш халган, ат ябудары септә хуккан, аркан ишкән, төрле кирәк ярактар еп яшәү өсөн
кулай булган, аптырап тормаган. Был кер явау машинаһы булып тора бит инде, тукмак дип атала. Менә был яңы макет. Менә буныһы бик күп хезмәт иткән, эшләгән зуррак киемдәрдә инде балас, юрган кебек, башка менә шундай күләмле зуррак әйберләрне тукмак менән күл елга буенда бик яхшы Агыйдел буенда яугандар. Һунарчылык менән халкыбыз нык шөгыльләнгән, йөргәндәр. Береһе Үтәгән Батырдыкы дип йөртелә, береһе икенчеһе Абдрахман Батырдың. Буларны тапшыручылар шулай иттеләр. Менә Абдрахман Батырдыкы 4 кәлтәге, Үтәгән Батырдыкы йомыры. Биргән бабайлар шулай миңа исемләп бирделәр. Шулай аңлатырһың дип, ике батырыбыз авылдан уларның хөрмәтенә кумартка итеп тапшырдылар. Менә иң борынгылары Сукмар бындай булган инде. Аюга шуның менән барган халкыбыз, һунарчыбыз бик кыю, тәвәккәл һәм көчле булган ул, куәтле. Моның беләгенә сыгып, бүрене аюда аулап каралы, күз алдына килтерергә. Шулай бит. Ата-бабаларыбыз борын-борындан һәр урында төяк иткәс тә, ул әлбәттә елга, күл буйларын төяк иткән, балыкчылык менән шөгыльләнә башлаган. Бына бында инде иң беренче мурда үрелгән, алынган был макет инде әлбәттә. Шуннан нәрәтә эшләгәндәр, нәрәтә халып куеп, балык үзләре килеп кергән, үз теләге менән кызык итеп, шулар менән риза булган халкыбыз. Һуңынан бына аузар эшләгәндәр. Булар инде балык тотучы махсус артельдәрдә генә рөхсәт ителә. Хәзер ул музей әйбер булып кала инде. Артабан халкыбыз кортчылык менән шөгыльләнгән. Башкорт балы тураһында бөтә дөньяга билдәле даны сыккан башкорт корттарының. Үҙегеҙ бал ҡорто тотаһығыҙмы? Мин үҙем бал ҡорто тотам, умарталарым бар. Өйөмдә улар әле хеҙмәт итеп, осоп, яланға барып ҡайтып, менә минең ҡайтыуҙы көтөп торалар. Мына шу кәсуән буйында шөгылдер басуы
үлеш балғамын иннан да бір 40 сотыклар ола турган шулай бит авыр була турган. 25 сота ені. Шунан соң қана 50-ге кетті. Тәуле халаһын утайбыз, адақтан сөгүдөрүн беремнеп ала турган. Мына хәтле 3 ай матик. Иген кушуп сесебиз. Шулай хулу була турган. Холуһун утап сыгабыз. Мына шуну маңа тиймейбиз. Шунан тепкилейбиз, ана шу тапамайынса быякырдан. Адактан тепкилеп сыккандан адак ул булай кырып битмейбиз. Адак су кейип утырып, булып ятып, ошайтып тебинте берди, икини калтырып улны. Шулай ишлейник. Мына бүтін ауыл әлі сөгіндірді. Бүтін ауыл ері бала сағағын мына бис. Сөгілдірнік пайдалы уражай бисүк алахын көбейтіп ақсағы була игени ядала. Хөкүмәткә файдаһы күбәйтте, үзебезгә генә түгел. Рәхмәт. Моны үстергән украиналар биргән. Көбейтіп бисүклер. Сүгүлдер әле элек бездә үстерелмәгән. Асылда менә Үтәгән авылында башланды, Башкортстанда сүгүлдер утырту һәм тәрбияләү. Безнең Марат Батырова итәкчелегендә башланган эш. Шул яктан да безнең республикала Үтәгән авылы сүгүлдер үтүзе башлаган авылларның бере. Һәм ул авылдар Үтәгән авылыннан социалист хезмәт герое Марат Батырова апайның һәм Ленин ордены кавалері Ламикалин Фәрзән апай Хусайнованың булуы ул бик табигый әйбер. Алар безнең республикага танылган сүгүлдерчеләр булып киттеләр заманында. Менә апайыбыз әле эргәбендә басып тора. Шунан калыша кем бар, яшьләр кем, килен кем, яшь, һәммәбез шу киттек инде Шулай. сүгүндер. Бон. Майса минем туганым о, әтем аның инәһе, минем инәм аның әтәһе бер туган кына. Рядом инде. Ул да инәһенә килеп эшләшергә. Мин дә барам инәгә эшләшергә. Ипләп кенә яшынта баткакка батып. Ана Газимәнең Катып утыра торган инде эшләй торгайлык. Кайдан дип һорагды безнең авыл Үтәгән сулык кына. Партияның кушкан эшен, һәммәһен дә Үтәгән. Я кайсагай һеҙҙе һамаҡлағыҙ. Аны йырлаһам я тегендә телевизорга та йырлатырга дип сакыра башларлар. Исемнәре Үтәгәндә бер матур бар, яннәремне үртәгән дип йырлай торган күз яшьтакта. Агыдыл буйларының ысыннан да безнең Үтәгән ягында ла сахра күп, яйлау күп матур яклары бар иде. Менә әле уйлап торам, ошол урыннарды, бул урында әле безнең бала сакта, үсмер сакта калып гына урман иде. Кийиктеп бит инде бу, шулай бит. Кийиктеп урыны. Менә ошол урынга мин бер елды bir агай белән килеп утын әзерләдек. Утын әзерләп, ошын нидән ярдан төшереп, халлап, авылга алып кайттык. Кәмәгә тарттырып, хал, прямо теге калын итеп. Шунан да күрә алдына китергә була, ничек урман булган. Утын әзерләрлек урман булган. Хәзер әлбәттә табигать ярланды. Менә агыйдылның безнең әле үскәр вакытта Өфөнән Стәрлетамакка пароходлар йөри торган иде. Ошо төбәк безнең бала сактан ук еләгенә йөреп, шул утынна йөреп үскән урыннар. Менә ошо урынны картайгас, улы яшькә җиткәч күрү шулай ук һаман да күңелгә якын булып тора. Менә безнең авылдашлар белән, менә миңа якын кешеләр белән ушында сыгып, сахрәлә бер утыру hatta şu vakitte bir ömürdür ki bileyim. O'zi bir ömür. Milli kızıkındıra var bir Bashkurt halkının ruhi yaktan üsüşü, ruhi tarihi kızıkındıra. Şunu arkada min filologiya gala, edebiyat bilimine gala, folklor gala, tarih gala, etnografiya gala, arkeografiya gala ilip gitem. Şulay bütün yaklap ruhi mirasты öğrenmeyinse, teki halkın üsüşünün bütün tarihin procesini sağıldırı okuyun. Tarihi dokumentlar, kızıkına, türlü problemler, kızıkına neme görem. Bizim eli tuğan halkımızın tarihila, ruhi tarihila, bütün içtimai fikir üsüş tarihila nıklap eli öğrenilip bitmegen.
Ысыннан да біздің әлі түрлі өлкәләрдә эшләгән күп ниләр галимнарыбыз булмаган революцияга тиклем. Революциядан соң гына башланган процесс һәм менә яңа буын үсеп җиткәч, менә безнең буында әйтәйек, нидән 30 елдагы репрессиялар вакытында бит инде безнең интеллигенцияның бөтен бер буыны өзелеп калды. Бушлык калды. Менә шул бушлык вакытында без күтәрелеп чыктык һәм безгә ана шул бушлыкты тутырырга кирәклек бурысы безгә тарих үзе йөкмәтте күк. Шул аркала без ана шул тарихты ла, бүгенгене лә, киләсәкте лә галимдар, интеллигенция, милли интеллигенция шөгыльләнергә тиеш булдык һәм безнең ул бурыс итеп алдык. Şahıs olarak, галим olarak min үземдә алган билемнең, үземдә туплаган тәҗрибәнең мөмкин тиклемен мин кагылга төшереп калдырырга һәм халыкка, республикама җиткерергә тиешлемен. Ул шундыйрак бурыч куеп эш итәм.